Роспотребнадзор ұйышмасының тәләпләре кодығы ковидтан прививка ясатмаған хезмәткәрләрне эштән читләштерү дәвам итә. Чынлыкта кагыйдәләр ничек үтәләсең? Тулы вакцина ясатучыларга гына яшел ут. Хәзер прививканың 2 компонентын да ясаткан, битлеге һәм QR коды булучылар гына эш урыннарына кертелә. Татарстанның күп кенә предприятиеләре кагыйдәләрне төгәл үти. Биредә әйтик, барысы да ел башыннан ук прививка ясаткан. Кирү юлында хәтта QR кодны да сорамыйлар, чөнки аннан башка турникет ачылмый. Без төрле сәбәпләр белән прививка ясатмаучыларны эштән чыгардык. Алар вакцинацияны узарга теләмәде. Безнең компаниядә андыйлар 18 кеше, ә барлыгы 7500 кеше эшли. Мәктәпләрдә 30 педагог эштән читләштерелгән. Работники школ, они работают с детьми, мы работаем с детьми. Поэтому Укытучы гомумән мәктәп хезмәткәрләре балалар белән эшли. Шуңа күрә мәгариф системасы дисциплинаны, тәртипне, гаделлекне ярата. Мәктәпләрдәге педагогика коллективлары озакка сузмыйча, үзләренә һәм мәктәп җитәкчелегенә проблемалар тудырмыйча, вакцинаны вакытында ысатырга киңәш итәм. Роспотребнадзорның Татарстандагы идарәсе белгечләре хәзер предприятиеләрдә рейдлар үткәрә. 20 декабрьдән тагын бер кагыйдә гамәлгә керә. Ялган документлар күп булу сәбәпле кагаз метатводлар кулланыштан чыга. Ләлә Зайнуллина, Айнур Вәлиәхмәтов, Ринат Сәхибгәрәев, Татарстан яңалыклары.